кылган кишилер катнаша ала. Шуңа күрә безнең Казаннан Мишәр кызы, Шая кыз, Илсия Бәдретдинова да бүгенге конкурска ирләр юллап кайтты. Хөрмәтле Илсия, ул 350 чакрымны ничекләр үтәлдең? Бик яхшы. Юлларыгыз яхшы. Müslim Şeşek ata. Ularındагы мамонтлар, баганадагы утлар, искиткеч. Иң главное, бүтән шәп ирләр Müslimгә җыелган. Allah! Җегетләргә багышлап җырлыйбыз. Казаннан әйтеп җибәрделәр, җәмәгать. Müslim главасына барып, авызыңны ачып сүз әйтә күрмә диделәр. Ул дефицит товар. Ирләргә багышлап. Илсия! Başka varmый zamana, Казаннардан күп эзләрем, барысы да алама. Шәшәк кебек ирләр сездә күрдем, башым әйләнә. Мин үзем дә нормаль хатын, әмма яулык әйләмим. Мин үзем дә нормаль хатын, әмма яулык әйләмим. Яңгырый чагыр бакчам бар, бакча баштым тал бирәк. Әллә кемдә кирәк түгел, муллин кебек ир кирәк. Bulur sirek, bir maturda kirek tügün.